Нариманның күзе акайган, кая барганын да аңламый иде. Карале, эзләп тапкан бит. Акча, яшәргә урын кирәк диме? Әтисе куып чыгарган имеш. Үз әтисенә кирәк булмаган кеше Нариманга кирәкме инде? Төшер авырыңны, диде бит ул аңа. Шактый гына акча да бирде. Тыңлаган булса яшәгәндә булыр иде. Да, яхшы килеп чыкмады. Инде кабат эз яшерәсе була. Эх, чорт, дип уйлады ул төнге юлдан уктай очканда. Егетнең эшләре башта бик яхшы барды. Бизнесы гөрләде, акча агылып керде, эш башлаганда бер нинди криминалга катнашмаячакмын дип үзенә сүз биргән егетне бизнесын гөрләтеп алып барган мәлдә сындырдылар. Әллә каян гына көндәшләр пайда булды, бөтен эше артка тәгри башлады. Аяк астындагы җиренең дә үзенеке түгеллеген белгәндә соң иде инде. Үч алу максатыннан бизнесына таяк тыккан көндәшенең кызын үзенә каратты. Өйләнем дип алдап йөртте дә, аның 2 айлык авыры барлыгын белгәч, ташлап качты. Зөлфиянең әтисенең явыз кеше буларак даны таралган иде. Шуны белгәнгә, күз күрмәгән, колак ишетмәгән якларга китеп олакты Нариман. Монда бер таныш кешесе аркылы керемле эшкә урнашты. Дөрес юл белән күп акча табып булмаячагын белгән егет канлы, күз яшьле, каһәрле акчалардан да ширканмады. Башкаларга ярый бит, нигә аңа ярамасын әле? Акчага кыйынып, кайгы хәсрәт күрми, үзен табарлар дип уйламый да яшәгәндә, менә сиңа күчтәнәш. Зөлфиянең эзгә төшүе аның бөтен планнарын җимереп ташлаячак, тормышын кирегә сүтәчәк, тәгәрмәчкә таяк тыгачак иде. Кызы тапкан. Әтисе дә килеп җитмәс дип кем әйтә ала? Менә монысы бигрәк тә куркыныч, хәтәр. Ул вакытта котылып калып булмаячак. Тфу, шайтан алгыры. Нариман Зөлфияны яратмаса да үтерергә теләмәгән иде. Үзе ачуын чыгарды бит. Имеш Нариман аңа өйләнергә тиеш. Өйләнде ди. Бер таптатып үткәч әллә нишләде. Үзен тота, туктый алмады. Кире килеп хатын янында яңа булган бала күргәч, котырып китте. Бала белән Зөлфиянең гәүдәсеннән котылу кыен булмады аңа. Әле җаннары да чыгып бетмәгән ана белән баланы тирән бер чокырга ташлап, өсләренә туфрак ыргытканда янә горурлык хисе баш калкытты. Менә бит ул ничек итеп үч алды. Хәзер тыныч күңел белән яшәр, максатына иреште, сүзендә торды. Кызыннан, оныгыннан кулак каккан көндәше аның янына гафу сорап киләчәк әле. Киләчәк һәм Нариман каршында тезләнәчәк. Күңеле күтәрелгән егет үзен җиңүчегә санап күкрәген кирде. Рәхәт мизгелләр иде бу аның өчен. Әйтерсең дә ул әле генә 2 кешенең җанын кыймаган. Әйтерсең дә аның куллары гомерлеккә канга батмаган. Бер нинди сабыннар белән юып та бетми торган пычракка баткан фәхши өенә кайтып йокларга ятачак. Аны намусы бер кашында борчымаячак. Ул шулай уйлый иде. Әмма гәүдә яныннан читтәрәк җирдә бер күч яңа җыелган җиләкләр, буш җиләкләр күреп, тынычлыгын җуйды Нариман. Ул урынны яхшылап тикшергәч аңлады. Монда кемдер аны читтән генә күзәтеп торган. Һәм ул кемдер аның Айсылуы булырга мөмкин. Көндез аның янына кергәч, күрше хатыны Айсылу яңа гына җиләккә китте дип әйткән иде. Кыз янына барырга чыккач, Нариманның юлына Зөлфия аркылы төште. Айсылу башыннан да чыгып киткән. Ул булганмы монда? Барысын да күреп торганмы? Хәзер үк аны эзләп табарга кирәк. Аңлатыр, мәскенләнеп алдына да тезләнер, моңарчы кеше үтергәнем булмады, бизнес өлкәсендә яхшы яктан гына телгә алып сөйлиләр иде мине, дияр. Гаепсез икәнлегенә ышандырыр. Дөрестлек белән яшәп булмаганын каян белсен ул авыл кызы. Нариман белән партнерлары арасында бер вакытта да тавыш гауга чыкмады. Аны көндәшләре шул хәлгә төшерде. Әгәр дә ышанмаса,
Ул чакта башка юл юк. Үзенә үпкәләсен. Айсылуны аны да Зөлфия янына озатырга туры киләчәк. Кулы бер тапкыр канга буялгач, чирканып туру юк. Яратмый егет Айсылуны. Аңа кызның күндәмлеге, тыңлаучанлыгы һәм егеткә буйсынуы гына охшый. Аңа менә шундый кыз кирәк тә инде. Җитмәсә, йорты яхшы, вакытлы чагына булса да, сыеныр урының булу начар түгел бит. Читтән карап торган кеше Нариманны акылыннан язган дип уйлар иде. Әмма егет акылында. Ул үз язмышы өчен борчыла. Аның һич кенә дә рәшәткә артына кирип утырасы килми. Моның өчен ул бар осталыгын эшкә җигәчәк. Эзен югалтачак. Кирәк икән, тагын берничә кешенең җанын кыярга да әзер иде. Үз җаны кадерле аңа. Нариман Айсылуның өенә керде. Өйләнергә уйламаса да, икенче ачкычлы булырга өлгергән. Кызның ышанычын тәмам яулаган иде егет. Кайчан тели шунда килә, кирәк икән төн уртасында китеп тә бара. Нариман кызны төнге сменада эшләгән кешегә акчаны күп түлиләр дип ышандырып килде. Ут яндырылмаган. Өйдә кеше юклыгы аңлашылып тора. Бер нинди хәрәкәт сизелмәй. Егет барысын да аңлады. Хәзер кайда, кемгә, нәрсә сөйли икән? Кайдан табарга инде аны? Чарасызлык хәлнең контрольдан чыгуы егетне ярсытып җибәрде. Ул машинасын үкертеп, авыл урамнарын айкады. Берәр кешенең тәрәзәсендә ут күрсә, тикшерми үтмәде. Ә инде төнге юлдагы очрашу аның тынычлыгын тамам битерде. Авыл башлыгы төнлә булай гына йөргәндер дип уйлау ахмаклык булып тоелды аңа. Ул аны күзәтеп торырга да уйлаган иде. Үз машинасының көпчәкләрен күргәч, бу уеннан кире кайтты. Тимерхан әллә кая китмәс. Башта көпчәкләрне кан катыш туфрактан чистартырга кирәк. Нариман 3 көн буе авыл башлыгын күзәтте. Шикләнерлек берни тапмады. Айсылу да югалды. Кызык, авылда кеше кадәр кеше югалган. Әмма ни авыл башлыгы, ни күршеләрнең исләре дә китми. Берни булмаган йөри бирәләр. Сәер. Бик сәер хәлләр. Юкка түгелдер бу. Нариман теге көнне Айсылуның җиләккә киткәнлеге хакында әйткән күрше хатыны янына барды. Ул хатын калага балалары янына киткән диделәр. Бу хәбәр егетне тагын да сыгайтты. Димәк, нидер эшләргә кирәк. Нариман күп уйлап тормастан үзенең каналлары аша Айсылуны эзләтә башлады. Табарлар, кешеләре шундый, полицияң бер якта торсын. Җир өстендә булса да, җир астында булса да, табарлар. Кайда булса да табарлар. Хатта бер нинди пропискасыз, адрессыз урманда яшәсә дә. Тукта. Кызык фикер бит әле бу. Урман, янәшәдә генә өстеңә авырлык кара урман. Нариманның йөзенә сәер елмаю чыкты. Ул серле кыяфәт белән телефонына үрелде. Ул күзен ачканда янында бала да, әтисе дә күренмәйде. Айсылу кайда икәнен аңлый алмады. Торырга тырышса да, хәле җитмәде. Аңгырашып кына куйды. Уяндыңмы? Менә яхшы булган. Хәлсезләнеп яткан Айсылу ят ир тавышын ишетеп, аздан гына акылдан язмый калды. Аның күзләреннән мөлдерәп яшьләр акты. Күпме азапланып берни дә барып чыкмадымыни. Әтисен, Гайшәне нишләттеләр икән? Кызның башыннан яшен тизлеге белән шундый уйлар үтте. Нәрсә, курыктыңмы әллә? Курыкма, кызым, курыкма. Монда сиңа бер кем дә тимәячәк. Кызың да монда. Әнә, бишеккә салдым үзен. Бишек дигәне тактадан эшләнгән бер тартма иде. Эчендә курчак кадерле генә Гайшәнең мес килеп йоклап ятканын күргәч, Айсылу да башын мендәргә салды. Әтиең китте, кызым, аңа монда калырга ярамый, юкса шикләнеп эзли башлаулары бар. Син борчылма, ул тагын киләчәк әле. Син тыныч кына ят, баланы үзем карыйм. Организмың бик таушалган, бик көчле борчу кичергәнсең. Сиңа бик узак тирнәкләнергә туры килер әле. Сез кем?
Минем исемем Идрис. Әтиең кайчандыр мине нахакка төрмәдә утырудан саклап калган иде. Минем гынахсыз булуыма ышанган бердән бер кеше синең әтиең булды. Кашкын булып яшәдем. 20 ел узып китсә дә, моннан китәсем килмәде. Калдым. Урман пәрие мин хәзер. Баланың хәле ничек? Үлем белән көрәште кызың, әмма бирешмәде. Молодец, җиңде, үлемсез булыр. Синең дә бик җиңел түгел иде хәлең. Бер атна аңга килми алмый яттың бит. Ярар, узган хәлләр узган инде. Әнә кызыңа күз сал әле, ничек тәмле итеп йоклый. Баланың температурасы төште, әмма ул да бик хәлсез әле. Вакыты җитми тулган. Булса да, бирешми үзе, яшәү өчен көрәшә. Бераз вакыт усын, икегез дә йөгереп йөрерсез, Алла бирса. Сез табибмы? Әллә? Минем күк урманда 20 ел яшәгән һәркем табибка әйләнер иде. Табигать үзе өйрәтә ул. Идрис абыйсы ясап биргән хуш исле чәйне эчкәннән соң Айсылу сабыйлар йокысы белән йокыга талды. Яңадан уянгач та ни аягына баса алмады, ни баланы кулына тота алмады кыз. Бүтән тәне тамак кебек, җиңел, камыр кебек йомшак тоелды. Көннәр уза бирде. Идрис абыйсы аны да баланы да һич авырыксынмый тәрбияли. Аларның көннән-көн алга баруларын күреп ихластан сөенә. Шул ук вакытта бераз борчылып та куя. Аякка баскач, икесенең дә монда калмаячакларын аңлый ул. Китәрләр дә аны ялгыз итәрләр дип хәсрәтләнә. Айсылу да Идрис абыйсын ничек итеп ташлап китәргә дип кайгыра. Шундый кайгыртучан кешене кабат очрата алырмы ул? Аннан башка ничек яшәрләр? Ничек тәрбияли ул аларны? Әллә инде үләннәр җыеп, кайта да шифалы чәй ясап эчерә. Кипкән гөмбәләрдән искиткеч тәмле аш пешереп ашата. Ак гөмбәне киптереп, он хәленә китергәнче төйгән. Айсылуның гына түгел, Гайшәне дә шул порошок белән давалый. Кайдан белде икән ул буларны? Дип гаҗәпләнә кыз. Идрис абыйсының алачыгында әллә нинди тамырлар күреп тә аптыраган иде. Алары да шифалы икән. Кыз гомерендә бер тапкырда авыз итеп карамаган урман җимешләрен ашап кинәнде. Бигрәк тәмле, ямле икән бу урман. Таң беленгәч, кошлар сарауыннан хайран калырлык. Ярышкан кебек, берсеннән берсе уздырып сайраган кошларга рәхмәт укый Айсылу. Симфонияларың бер кырыйда торсын, бөтен кайгыларны тарала кызның. Күңеле тынычлана, бер борчуы калмай. Әйтерсеңлә, ул монда, урман эчендә, Нариманнан качып ятмый, концерт карарга килгән. Тагын бер күренеш әсир итте Айсылуны. Кошлар сайрамаган вакытта да урманның ниндидер көйе бар кебек тоелды аңа. Бу хакта Идрис абыйсыннан сорамый түзә алмады. Ул башта киң итеп елмайды, аннан соң Айсылуның аркасыннан сөеп куйды да: "Менә бит, күпме генә торасың, инде урманны ишетә дә башлагансың. Урманның да җаны бар. Син дөрес тойгансың. Шуңа күрә әдәм балаларының тиешсез җирдә урман кесүләренә йөрәгем әрни минем. Ул сулай, урманның да җаны бар. Алар шуны аңламыйлар. Моны табигатьне яраткан кешеләр генә тыя", дип кызны мактап, үзенең эчен бушатып алды. Юан агачларны кочып торырга да аны Идрис абый өйрәтте. Көн сайын ярты сәгать имән агачын кочып турсаң, көч аласың, хәл җыясың, дигән иде. Әллә хак булды инде. Айсылу белән Гайшә көннән-көн алга киттеләр. Идрис абыйсы Гайшәне көн сайын мунча кертә. Урман булгач ягырга утын күп, көнгә 3 тапкыр керсәгез дә була, дип шаярта. Мунчадан чыккан сабыйны яшь сарык тилесенә төреп йоклата. Анысын каян алды икән, дип баш вата Айсылу, әмма Идрис абыйсыннан сорарга кыймый. Баштарак кыз бу хәлләрдән бик кыенсына иде, тора-бара күнекте. Үзе дә иркенләп мунча керергә яланды. Урман мунчасы бөтенләй икенче икән. Аның һавасы, төрле үләннәр салып пешерелгән суны җиллеккә салып җибәрәсең. Җиләк, чәчәк исләреннән башың әйләнә. Мунчада себерке белән чабынуның рәхәтен дә монда гына татыды кыз.
Әмма Айсылу әтисе килмәгәнгә бик борчылайды. Күңеле хәвеф киләсен сизгән кебек гел тынгысыз халәттә булды. Тимерхан 2 атнадан соң гына килеп керде. Ул борчулы иде. Нариман аяк атларга да бирми, теләсә кайсы вакытта килә дә керә, сине таптыра. Бер көнне синең өйгә кереп, кием салымларыңны сумкага тутырган идем. Әле ярый вакытында күреп калдым, сизми калды. Нишлисең монда дип бәйләнә. Мин авыл башлыгы имею право дигәч кенә туктады. Шикләнә шайтан. Теге көнне төнге юлда нишләп йөрдең ди. Мин син нишләп йөрдең икән дип якасына ябышкан идем, эшемә тибеп чыгып китте. Әтисенең ябыгып киткәнен күреп кызның эше пошты. Аның аркасында әтисенең дә тынычлыгы бозылды. Булай да яралары сызлап интектергәндер. Инде Нариман да тибеп каһәрле икән үзен. Әти, полициягә әйтергә кирәкмиме икән? Дип сорады ул сак кына. Әтисенең алар хакында үз фикере бар иде. Үзегезне гаепле итеп калдырсалар. Әле дә бик сак кына килергә тырыштым. Киемнәреңне дә алып килдем. Монда узак тора алмассыз. Икенче урынга урнаштырасы булыр үзегезне. Урын табу белән килеп җитәрмен, дип узак тормады, чыгып китте. Ул киткәч Айсылу күз кырые белән генә күрде. Идрис абысының кулында мылтык иде. Ой, дип кычкырып җибәргәнен сизми дә калды кыз. Әзерләп куям, иртәгә төлке атарга барасы булыр, дип юатты аны алачык хуҗасы. Айсылу дәшмәде. Елаганын күрсәтмәс өчен стенага таба борылып ятты. Гайшә белән Айсылуның тынычлыгы бетәчәк. Аларның качкын тормышы башланачак икән. Шушы көннән башлап аларның тормышы үзгәреп, алда әле күп сынаулар үтәргә кирәк булса, түземлеге җитәрме? Бәлки әле киләчәктә аларны яклаучы да булмас. Әмма ничек кенә авыр булмасын, Айсылу бер вакытта да Гайшәне ташламас. Үзе исән булганда аңа бер кемнән дә зыян тидертмәс. Икенче көнне иртән йокысыннан уянган Айсылу янында борчулы кыяфәт белән утырган Идрисне күреп, хәвефләнә калды. Хәлләр шулай ук мөшкелмени, Идрис абый? Синнән яшермим, чыннан да мөшкел. Алачыктан ерак түгел ят эзләр күрдем. Күрәсең, безнең эзгә төшкәннәр. Тимерханны көтеп тора алмыйбыз. Хәзер үк китәргә кирәк. Син баланы әзерлә, мин каравыл торам. Тизрәк булырга тырыш. Вакыт бөтенләй юк безнең. Айсылу инде ныгынган, кинәт буласы авыр хәлләргә дә аптырамый. Шыныккан, җитдиләнеп калган иде. Гайшәнең язмышы өчен җаваплылык хисе шулай үзгәртте аны. Нариманның хыянаты хакында уйлап, елап утырмайчак кыз. Ул кабахатны күңел түреннән кысрыклап чыгарды нәни Гайшә. Моннан соң Айсылу бары тик Гайшә өчен генә яшәр, аның өчен генә янып кияр. Шундый уйлар белән Айсылу баланы киендерде һәм тәвәккәл адымнар белән ишеккә таба атлады. Айсылуны эзләп табу Нариман өчен иң мөһиме иде. Нинди генә хәлдә, кайда гына булмасын, эзенә төшәргә һәм юк итәргә. Кызны эзләү белән шөгыльләнүчеләргә дә ныгытып сеңдерде. Эзлисез, табасыз, юк итәсез. 2 атна узды, әле һаман да таба алганнары юк. Инде 2 тапкыр түләнәсе хакны да арттырды, авансны да мулдан биреп куйды. Ничава, энә түгел табылыр. Юаш дип уйлап ялгышкан ахры. Шая кыз булып чыкты Айсылу. Кайда качып ята икән? Бәлки алар бөтенләй дә урманда түгелдер. Әллә авыл башлыгының өен тикшереп чыгаргамы? Тукта, җайлырак юлы бар бит. Төнлә ут төртәсендә үзләре ук күселәр кебек шинашып килеп чыгачаклар. Ха-ха-ха. Нариманның күз алдына авыл башлыгының янган өйеннән бала күтәреп чыгып килүче Айсылу күренде. Бәлки, чыга да алмаслар. Ну, Нариман, баш үзеңдә, дип мактады ул үзен бик канагать булып. Егет үзенә сокланып туя алмады. Шул чак кесәсендәге телефоны булган кебек авыз чыгарып дулый башлады. Егетләре Нариман тавышына ачулы төсмерләр кертеп сөйләшергә җыенган иде, теге баштагы кешенең таптык дигән ишетүгә ачулы сүрелде.
Шуңа күрә нишләтергә икәнен беләсез. Фотоларын җибәрерсез. Шул минутта ук счетыгызга акча күчерәм дип сөйләшүне тиз генә төгәлләмәкче булды. Әмма теге баштагы кешенең сүзләре Нариманны аяктан егарлык булып яңгырады. 3 кешелек итеп күчерерсең. Без күзәттек. Алар монда 3 Баба, охрана и девочка. Синең кызың, диде ул. Вәхшигә әйләнгән егетне яшен суккандай кебек булды. Нинди кыз? Нинди акча? Булай сөйләшсәң, калган акчаларыңны да күрмәссең, дип акырып җибәрде ул һәм телефонын каядыр почмакка ыргытты. Ачу алдан йөри, акыл арттан сөрелә. Нариманның ачуы сүрелгәч, кызың бар дигән сүз исенә төште. Нәрсә мәтәштерә ул анда? Борынына акча исе кергәч, аппетиты ачылдымы егетнең? Нинди кыз инде ул тагын? Айсылу авырлы түгел иде. Анысын төгәл белә. Әллә Зөлфия игезәкләр тапкан булганмы? Алай. Ачуы каты булган ахры, катырак ыргыткан телефон шелпәрәмә килгән, симкасы да ярылган. Яңадан җыя да шалтыратып сөйләшә дә алмады Нариман. Үзен кая куярга белмичә, күпме генә бәргәләнсә дә, кызны эзәрлекләүчеләр белән элемтәгә чыга алмады. Моңарчы үзенә нык ышанган егетнең күңелен шом басты. Хәл кискен, кичекмәстән чара күрүне сорый иде. Кан баскан күзләрен тондырып, егетләрен эзләргә кереште. Әмма аларны табу ансат булмады. Егетләрен эзләү белән артык мавыккан Нариман үзенең артыннан күзәтүләрен тоймый да калды.